Ә? Кой инде, кой. Ачуымны китермә, юкса әллә нәрсәләр әйттерерсең Син үзеңә. теге зур битле марҗа кызын әйтәсең инде. Әйе, шуны әйтәм. Ул инде Галимә, дөресен генә әйткәндә, шайтан вәсвәсәсе белән булган эш. Әйе. Ул вакытта Иблис мәлгун коткысына бирелгән идем. Шул аздырды йөзе кара нәрсә. Әйе. Юкса Хода хәзер менә үзенең күңелемдә һич, һич андый урын юк. Ә? Наташа белән нәрсә булды? Кем? Наташа, Наташенька. Ә, син теге юан марҗаны әйтәсең инде. Әйе, Марусенька, Марусенька. Ә, Куй инде шул кабахәтне. Мин аңар үзем дә шаккатам. Е, Әллә нишләп кенә күңелемне вәсвәсәләндерде бит мырзам нәрсә. әйе. Менә юкса үземнең күңелем менә шушы чынаяк шикелле ап-ак тузан хәтлек тә усаллык юк күңелемдә. Усаллык юк. Әйе, күңелең саф шул синең. Әйе. Ә Мәрфуга белән нәрсә булды? Ә? Яшь балалар шикелле үкереп җылый, исем китеп нәрсә булды дип сорасам, Хаҗи абзый кул салды ди. Ә ул еккан. Син дә инде Галимә, куюң моны казып чыгарасың. Хаҗи абзасы кул салган имеш. Чыгара. Бит исе киткән ди Хаҗи абзасының. Әйе. Безнең татар хатыннары белән дә каберең якын булмасын. Мин бит яңгылышып син дип белеп. Шулай мени? Менә шулай гына иттереп кочаклаган идем, ул тиз генә йөккә дә узган.